Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 14 август дүшәмбе. Туры эфирда сезнең өчен мин Эльза Әхмәтҗан эшлим. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, файдалы көннәр теләп калабыз. Бүгенге көн календарда берничә үзенчәлекле бәйрәм белән билгеләнгән. Шуларның кайберсен бергәләп карап китик әле. Бүген халыкара ташбакалар белән сәяхәт итү көнен билгеләп үтәләр. Без үз тормышыбыз белән яшәп, кызыклы урыннар буйлап йөргәндә, ташбакалар дөньяны бөтенләй күрми, ә бит аларга бөтенесе дә кызык. Бу гаделсезлектән арыныр өчен бүген ташбака белән кырлар, урманнар, шәһәрләр буйлап йөри торган көн. Хәтта яшел үләндә ташбакалар белән пикник та оештырырга мөмкин. Аларга вакытлыча гына булса да кояш, азатлык бүләк итегез. Бәлки ташбака аша дөнья да башка яктан күренер. Иң гадәти булмаган иҗади көннәрнең берсе хыяллану бәйрәме ел сайын 14 августта билгеләп үтелә. Хыял ул реаль чынбарлыкны чагылдыра торган күз аллауларны иҗади үзгәртеп кору дип билгеләнә. Хыялый булу кешедә генә булырга мөмкин булган психиканың аерым формасы. Мондый билгеләмә бердән-бер дөрес итеп 2013 елга кадәр саналган. Бүген исә зоологлар хайваннарның кайбер төрләрендә күз аллау бар дип билгели. Ел сайын 14 августта кыргый табигатьне яратучылар бөтен дөнья кәлтәләр көнен билгеләп үтә. Бүгенге көндә кәлтәләрнең 6000-нән артык төре бар. Аларның күбесе юкка чыгу куркынычы астында. Яшәү тирәлеген югалту, шулай ук ерткычларны юк итү бу хайваннар өчен төп куркыныч булып тора. Кәлтәләр салкын канлы рептилияләр. Алар бөтен дөньяда төрле тирәлектә шау-шулы шәһәрләрдән алып тропик урманнарга кадәр яши. Республикабызның Дәүләт сынлы сәнгать музее төрле коллекциялар җыючылар белән кызыклыгына очрашулар башлап җибәрде. Шуларның берсендә винтажлы бизәнү әйберләрен җыючы танылган коллекционер Анастасия Михайлова белән булган очрашуда бездә булып, нәрсә соң ул винтаж дигән сорауга җавап табып кайттык. Очрашуларны лекциялар форматында уздырырга уйлаганнар. Килүче кунакларга шәхси коллекцияләрдән булган әйберләрне күреп кенә түгел, тотып карау мөмкинлеге дә бирелә. Винтажлы бизәнү әйберләрен Анастасия Михайлова 10 еллап элек җыя башлаган. И в основе этого термина лежит слово винтажның асылында эксклюзив, ягъни кабатланмас дигән мәгънә ята. Бүгенге көндә бу бизәнү әйберләре өске кием, үй җиһазларында чагылыш таба. Винтажлы бизәнү әйберләренең күбесе бижутерия. Аларның ясалышында асыл ташлар һәм затлы металлар кулланмаса да, сыйфатлы эритмәләрдән торган винтажлы бижутерия коллекционерлар арасында югары бәяләнә. Узган гасырның 20нче елларында хатын-кызлар эшкә чыга башлый. Эмансипацияле хатын-кызлар да хатын-кыз булып кала. Шул елларда өске киемне бизәкләп җибәрер өчен төрле беләзекләр, муенсалар модага керә. Бүгенге көндә моданы аеруча күзәтеп баручы ханымнар күп очракта винтажлы бизәнү әйберләренә өстенлек бирә. В России в последние десятилетия отметился такой бум на винтаж. В Европе, конечно, это Россиядә соңгы 10 елда диярлек винтаж әйберләренә кызыксыну чыннан да кискен артты. Чит илләрдә сәнгать үрнәкләрен нәселдән нәселгә тапшыру тәртипкә кергән. Кешеләрнең күпләп җитештерелгән әйберләрне аласы килми. Моны шулай ук акыллы куллану чоры башлану белән дә аңлатып була. Әйберләрне ташлау урынына аларга икенче тормыш бирелә. Табигатьтә зыян күрми. Тарихы булган винтажлы әйберләр күпкә кадерлерәк. Очрашуга килүчеләр винтажлы аксессуарлар җитештерүче әйдәп баручы фабрикалар исемлеге белән танышып, ялган бизәнү әйберләрен төп нөсхәдән айыру буенча осталык дәресе тыңладылар. Анастасия Михайлованың шәхси коллекциясендәге уникаль бизәнү әйберләре чара кунакларында зур кызыксыну уятты. Хатын-кыз дөньяга матурлык өләшер өчен тугандыр. Бу тышкы кыяфәткә генә түгел, эчке дөньяга да кагыла. Идеаль прическа, макияж, маникюр, стильле кием һәм оригиналь аксессуарлар. Бизәнү әйберләрен кулланып, без үзебезнең стильне ассызыклыйбыз. Һәр бизәнү әйберенең сире бар. Алар хуҗасының эчке дөньясы турында да сөйләргә сәләтле. Бу турыда безгә төгәлрәк милли бизәнү әйберләр ясаучы оста Гүзәл Габидуллина сөйләр. Мин Гүзәл Габидуллина булам.
Milli moda белән ныклап кызыксынуым 2018 елда Татар кызы республика бәйгесендә катнашкач башланды. Бәйгедән соң моңарчы хыял гына булган яңа дөньяны өйрәнергә, иҗат итәргә тәвәккәлләдем һәм моңа сөенеп туя алмыйм. Milli бизәкле алка, муенса, якай чылбыры, изү, чулпы кебек бизәнү әйберләре бүген бик күп гүзәл затларның тартмасында урын ала. Татар кызларын әби-бабаларыбыздан сакланып калган затлы мираска якынайта алуыма ихластан шатланам. Гүзәл ханым бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Шулай итеп, гүзәл менә бизәнү әйберләре хатын-кыз турында ниләр сөйли ала икән? Менә бу турыда уйлаганыгыз бармы? Без бит инде кешеләрне менә күргәч тә иң беренче киемнән күрәбез, каршы алабыз, алар турында, ничек дип әйтим, представление уятабыз. Әлбәттә, менә бу милли әйберләр, ул инде безнең миллилегебезне, үзебезнең татар икәнебезне ерактан инде кычкырып тора. Мәсәлән, мөслимәләрне күрсәк тә бит инде яулыктан икәнен беләбез. Шуның шикелле, ул инде безнең киемебезгә айрым миллилек өсти дип әйтәсем килә. Эшләнмәләр. Татар кызы бәйгесендә катнашканнан соң, менә татар дөньясын, татар мөхитен башка яктан ачтым дип әйтәсез. Бу ачылыш нәкъ шушы әйберләр эшләп белән башланып киттеме? Әйе, ничектер миңа этәргеч кирәк булгандыр инде күрәсең. Мин инде 2018 елда татар кызы бәйгесендә катнашып, анда җиңгәч, шушыны эшләргә, миңа шушы мөхит бик якын, миңа шушы өлкәдә эшләргә кирәк икән дип алындым. Һәм инде менә хәзер бик күп татар кызларын шулпылы, алкалы итәм дип әйтәсем килә. Менә биргә дә сез алып килгәнсез кайбер үрнәкләрне. Нәрсәләр бар монда? Кайсы юнәлешләрдә хезмәт итәсез? Иң беренче башлыйм инде шигу белән бөтен үзебезнең татар кызлары кичкенәдән 4нче класстан менә безне технология укытучысы өйрәткән иде. Шигу мин әле оригиналь итеп инде аңа шулпыларда табып куйдым әле. Бу үзегезне чагылдыргансыздыр әле монда? Шундый матур озын чәчләр белән, әйе. Шулай алка, калфак, изү, менә монда, һәм инде ялка чылбыры, хәсите безнең, һәм инде менә бу моңа айрым тукталып үтәсем килә. Бу безнең минем беренче ясалган брошка, мин аны талисман итеп саклыйм. Бу инде үзебезнең татар милләтенең алтын шигүлеш, менә ниләрдә китапларда караса, анда инде шушы канитель белән эшләнгән үрнәкләр күрәбез. Менә шушы үрнәк белән ясалган инде брошка. Сез моны саклыйсыз? Әйе, моны бик саклыйм. Шулай ук аннары инде минем һәрбер мастерның үзенең яратып эшли торган эше буладыр инде. Менә шушы өлкәләрдә минем иң яратып ясый торган ул инде минем шулпларым. Бу безнең үзегез беләсез инде татар кызларына гына хас аксессуар дип әйтә инде. Менә шушы шулпылар. Әйе, бик матур. Үзегез тормышта кулланасыз менә бу шулпылар белән? Чәчегез субханалла, бик матур узын. Әйе, миңа әле әйтәләр дә, гүзәл, син чәчеңне киссәң, сине танып та булмас иде дип әйтәләр. Мин инде шушы эшләнмәләремә үземнең әниемнең исемен бирергә булдым. Минем Милли Гөлсу дип атала, брендым дип әйтеп үтә инде. Исеме дә бик матур, чыннан да. Үзебезчә татарча, әйме? Әйе, кемнәрдер инде әниләренә багышлап шигырьләр яза, җырлар яза. Мин инде әниемә үземнең кул җылысы белән, әниемнең кул җылысы белән ясалган шикелле исемне биргә булдым. Гүзәл, сез бит әле безнең һөнәрегез буенча шунсы кызыклы бухгалтер. Ләкин менә бу иҗатка тартыну һәр вакытта да күңелегездә яшәгән һәм бу ниһаять менә шулай тормышка ашкан. Әйе, мин инде менә без ирем Илназ белән 2 малай үстерәбез. Иң кечесенә, олысына 3 яшь, кечесенә 7 ай. Менә ул минем өйдә калды әтисе белән. Ул декретка чыккач, хатын-кыз ничектер башка юнәлештән дә үсәсе, менә ничек дип әйтим, башка ишекләр ачылган кебек, чөнки көне буе өйдә берәр юнәлеш табырга, һәм инде мин менә шушы юнәлешне алып, ныклап итеп эшләп киттем. Һәм инде мин шушларны эшләгәндә ял итәм дип әйтәсе дә килә әле тагы бер.
Шунысында сұрайсым килә, яш буенча менә кем нәрсәгә күбрәк мөрәҗәгать итә. Менә бу безнең милли бизәнү әйберләр кемне күбрәк кызыксындыра икән? Әбиләр дә бар бугайында. Әйе. Кечкенә 4 яшьлек татар кызларынан башлап, инде 80 яшьлек әбиләргә хәтлек кызыксыналар. Әйе. Менә әбиләр инде безнең изүне бик изүләрне бик яратып алалар. Инде сәхнә өчен күбрәк алка һәм шулпылар ясыйм матур ташлардан. Хәтта бию коллективларына да ясаганым бар. 3-4 бию коллективна 40-шар пар алка шулпылар. Сәхнәдән искитмәле матур булып торалар. Шунлап та күңел сөймә инде. Әйе. Ясауның бренди кагыйдәләре бармы? Әллә инде менә фантазиягыз ничек сезгә куша, шулай тормышка ашамы менә бу әйберләр? Әйе, ул теге ничектер менә мин шулай эшлим инде. Берәр мәсәлән, менә бу ташны күрәм дә, мин моны монда кулланыр идем дип, инде ул башта схема рәвешендә төзелә, һәм инде берничә көннән ул чынга да аша. Шулайрак итеп эшләнелә. Менә бүген шундый үзенчәлекле бәйрәм дип әйтәбез, үзенчәлекле көн, хыяллану көне. Менә шулай күз алдына китерсәк, гүзәл, алдагы көннәрдә, елларда бәлки кызларыбыз, татар хатын кызлары, әбиләр барыбыз да менә шундый милли киемнәр киеп, милли үзебезнең менә шушы бизәнү әйберләрен тагып, куеп йөрсәк, менә никадәр матур булыр идеме? Амин, насыйп булсын. Әйе, чынлап та безнең татар хатын кызларын башта ишеткәннәр, аннары гына күргәннәр бит инде. Ул чынлап та безнең бик матур юлабыз дип әйтсәк тә буладыр әле. Чынлап та үзебезнең бу мирасны без киләсе буынга да югалтмый, чәчмий тапшырырга тиеш дип саныйм. Кул эшләр белән шөгыльләнгәндә ничектер арасызмы? Әллә сезнең өчен бу гел ялгынамы? Арган вакытта нинди юнәлешкә үзегезне бурып җибәрәсез? Хоббигыз башка бармы? Мин монда ял итәм генә. Ял иткәндә генә миңа тынычлык кирәк. Кемдер бит инде музыка тыңлап, кул эшләр белән шөгыльләнергә ярата, кемдер инде анда кинолар куя инде. Миңа тынычлык кирәк. Мин кич белән я иртә белән чыгып, иртә белән тып-тында шулай эшләр хыялланып утырырга яратам дип әйтик инде. Хыялларыгыз кая алып китә үзегезне? Ой, бик еракларга. Гаиләгез белән менә ничек вакытыгызны бергә үткәрәсез? Менә әле без күптән түгел генә Ижевскта булып кайттык. Малайлар кичкенә булгач әле бик еракларга йөреп булмый, шуңа күрә теге якын тирәдә генә йөрибез. Әйе, малайлар үстерәбез. Шуны да сорыйсым килә, менә бу әйберләрне җитештерер өчен барыбер дә бит ниндидер белемнәр кирәк. Güzel ханым, әйе. Менә үзегезнең белемегезне үстерү өстендә дә эшли торгансыздыр әле. Әйе, әлбәттә. Менә бу татар кызы конкурсында катнашкач, ничектер миңа дөм икенче ишекләр ачылды. Мин дөм икенче мөхит белән сөйләшә башладым дип әйтим, икенче кешеләр белән таныштым. Һәм инде менә Ләйсән тормыш мине шушы Ләйсән исемле кыз белән таныштырды. Ул миңа менә шушы алка, чулпларны ясарга, җыярга өйрәтте. Шулай ук тегергә дә өйрәтте әле ул мине. Ул Ләйсәнгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул сезнең иптәш кызыгыз һәм остазыгыз бер юл, име? Әйе. Менә аңа бик күп сәлам әйтәм. Рәхмәтләрне шулай ук җиткерәбез. Беләсезме? Менә ике улыгыз сезнең бар. Минем сезгә шундый теләгем, якын киләчәктә менә Ходай насыйп иткәч үзегезгә бер кызны алып кайтып, менә исән сау гына аны шундый матур киемнәргә киендереп, матур безнең милли шушы сәнгать үрнәкләрен киендереп, аңа менә шундый бала күрәсе килә, ничектер сезнең янда. Амин, насыйп булсын. Алла бирсә насыйп булсын. Шулай булсын. Тормышларыгыз хыялларыгыз тормышка ашсын. Һәм инде менә безнең шушы хатын-кызларыбызны төрле шушы үзегезнең кул эшләрегез белән бөтен күңелегез җылысын куеп эшләнгән әйберләр белән шатландырып торга язсын. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә. Уңышлар, матур тормыш, матур көннәр телибез үзегезгә. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә мине чакырганыгыз өчен, минем эшләнмәләремне шулай зур бәяләгәнегез өчен үзегезгә бик зур рәхмәт. Уңышлы көннәр. Рәхмәт сезгә.
Хатын-кызларның бизәнү әйберләре иҗатта да урын тапкан. Республикабызның җыр һәм бию ансамбле репертуарында көмеш беләзек дип исемләнгән бию зәвыклы буенча аерым урын алып тора. Әлеге бию тапшыруыбызны төгәлләп куя, ә мин исә Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Тормышыгызны матурлык белән бизәсәгез, яшәү рәвешегез дә матур булыр. Һәр көнегезне позитив уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.